Хастахана коллективы беренче сигнал булуга ук тиешле хәрәкәтләр башкарды. Өйрәнүләрдә эчке эшләр һәм янгын сүндерү коткару бүлеге, ашыгыч ярдәм, газ һәм электр хезмәтләре дә үзләренең җаваплы булуларын күрсәттеләр. Безнең һәрбер учреждение мондый ситуациягә әзер булырга тиеш дип әйтәбез инде. Террорчылыкка каршы безнең һәрбер служба әзер булырга тиеш, һәрбер җитәкче һәм андагы эшләгән персонал һәрберсе дә любой сигнал керү белән үзләрен нәрсә эшләргә белергә тиешләр һәм инде үзләренең кул астында эшләгән сотрудниклар һәм пациентларны алар куркынычсыз урынга чыгарырга тиешләр дип әйтәбез инде. Өйрәнүләрдән күренгәнчә, хастахана коллективы хезмәткәрләренең һәркайсы үзләренә тапшырылган вазифаларны төгәл үтәделәр. Районның террорчылыкка каршы комиссия членнары өйрәнүләр буенча урында ук йомгак ясады. Безнең төрле хезмәтләрне әзерлеген бетерүче һәм дә андый хәл булса объектларда инде персонал һәм дә җитәкчелек biz вакытында дөрес итеп эшләп, иминлекне булдырырга һәм дә андый югалтулар булмасын өчен итәбез. Булай нәтиҗәсенә килгәндә канәгатьләнерлек дип уйлыйм. Тыныч илдә яшибез дисәк тә, төрле җирләрдә террорчылык актлары булуын күреп, ишетеп торабыз. Әлеге аяныч хәлләр безгә уяу булыгыз дип кисәтә. Районыбызда бу яктан тыныч булса да, уяулыкны югалтырга һич ярамый. Фәридә Гаентдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.